Так. Син кавым нәрсә төшесең килә. Салын маскаңны, утырма инде кеше көлдереп. Ютәллим, Илгиз. Ютәлләсәң Кеше син. арасында корык-порык килеп. Зараза. Син ишеттеләр инде мин спонсор булганда. Урша дигән. Шулай Так что нормально все. Оныткан икән. Түзеп утыр. Җыр җырла, җыр куйгач кына җиткерерсең дә. Спонсорлардан миңа пакет. Бу малайга дип. Анда мен әйтәм, беренче карап җиткермәм әле. Теге, врач әйтә, җиткереп. Ага. Так, монда басып димме? Әйе, Ага, все. әйе, ярар, давайте уңышлар. Рәхмәт. Так, монысы сиңа. Так, 3 минуттан башлыйбыз. Ул әйтәм бит инде. Бершәр мәзәк әйтерсез башта, егетләр. Мин мәзәк сөйли белмим бу. Үзен үзе килеп чыгара беләнсең. Походу. Я булмаса, Илгиз нитәр үзе. Илгиз әй, мин җыр- Икене. Ике мәзәк. Рөстәм әйтә алмаса мәсәлән. Рөстәм сәлам әйт. Прямой эфир. Исәнмесез. Локация Чаллы. Күңел. Карагыз әле. Килешәм миңа. Так, 15 минут. Скоро башлыйбыз. Нәрсә ашыйбыз? Эфир. Нәрсә ашыйбыз? Скоро ашыйбыз дип ишеттем. Юк, ата, кимәсәң була, 2 минут бар әле. Әле. Бу миңа киеп. Кстати, Лилия, синең микрофоның бик опасный. Так что аны Наушник мы? аккуратрак, яме? Әйе, мин алмадым инде. Уже Наушникмы? сизеп алдың инде? Да, иә, сизеп Все, алдым. ладно, щас. Ә, бу җырчылар өчен микрофон. Махсус, әйе. Ул Максус. теге Юк, микрофон. җырлаганда, лайк сузганда кич төшергән булса, шуңа күрә теге а дисәң була инде. Теге Яхшы микрофон. соң. Микрофон әйтәсезме, наушник? Наушник микрофонмы? Наушник микрофон. Наушник, наушник. Микрофоннар иде. Наушник чыгып чык. Ой, гафу итегез. Ой, гафу. Исәнмесез. Приветлар. Так, 16 кеше карый безне. Сөйлә, Рөстәм. Да, бер минут вакытың бар. Салкын тиде әзерәк. Ничего, тереләбез, һә күңелле булачак. Да. Безгә кушылып. О, матурмын икән. Радиодан. Аннан тавыш кына ишетелә. Йөзне күреп булмый. Күрәләр, Ул күрәләр. әле, ул әле гел миңа карап тора. Карап утыр инде үзеңә. Син бит мондый форматта үзеңне күрмисең әле. Ана тегендә тагын берсе төшерәчәк. Монда да бармы? Әйе. Бөтен җирдә камера. Илгиз, син нәрсә дип әйтәсең? Ә мин үземә телефонны кабызып. Алмаган бит нигә. Diamond. Диамант. Адаман. Адам. О. Мин бармагым Привет, тирләде. бик зур рәхмәт. Безгә дә сәлам әйттеләр, анда сиңа гына әйттеләр. Анда это, уңышлар Приготовились, телиләр егетләр. безгә. Кызлар. Менә чыгып. 25 ага. Ага. Шулай була. Махсус җырчыларский. Кадазы. Баш башка кидек дә. 19 секунд. Кия башласак була керләп. Моны кияргәме? Әйе, әйе. Үзеңне ишетергә инде. Поехали. Хәерле көн, хәерле кич түгел. Мөхтәрәм күрүчеләр, хәерле көннәр булсын. Сез Күңел радиосы дулкыннарында вакыт калары 14 сәгать 17 минут. Һәм нәкъ менә әлеге мизгелләрдә, алдан әйткәнемчә, безнең түребездә кунаклар. Шуңа күрә, дуслар, каршы алыгыз безнең студиябез түрендә. Мунча ташы юмор һәм сатира театры артистлары Рөстәм Хәсәнов, Тамыз. Илгиз Гильфанов һәм Хәерле көн. яшь талантлы җырчыбыз Лилия Шакирова. Егетләр, Сәлам. кызлар, хәерле көннәр булсын. Привет. Исәнмесез. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Инде дуслар, билгеле ишеткәнегез булганча, безнең Рөстәм инде бүген в ударе. Шуңа күрә дуслар, барлык игътибарыгызны юнәлтегез, ни өчен дигәндә ул бераз өйтелеп тора, өйтелеп тора һәм шуңа күрә безнең белән бик күңелле һәм шәп булачак. Һәм дуслар, алдан кечкенә нюанс әйтәсе килә, безне ишетүдән гайре тыңлау мөмкинлеге дә бар, шуңа күрә рәхим итегез безнең Instagram челтәренә, безнең анда туры эфир бара. Күңел аскы сызык радиосы дип атала безнең аккаунтта, безгә кушылыгыз һәм дә инде язылырга бер үк онытмагыз. Һәм дуслар, егетләр, кызлар, менә диалогны башлаганчы шуны әйтәсе килә, сез бит инде безгә буш кул белән килмәдегез. Һәм дә инде менә безнең тамашачыларга күрсәтегез әле. Безнең махсус бүләк ул да булса Мунча ташы юмор һәм сатира театрыннан махсус диск һәм әлеге дискның иясе булачак кем дә кем безгә эфир барышында иң кызыклы һәм иң оригиналь сорау бирүче кешенең. Димәк, инде сез булачаксыз казыйлар махсус һәм нәкъ менә сез билгеләячәксез иң кызыклы сорау бирүчене. Дуслар, һәм дә инде сорауларыгыз килеп туса, сез аны бирә аласыз, әлбәттә, безнең WhatsApp хезмәте аша 8 900 2 3 02 90 саннарыбыз һәм дә инде, әлбәттә, шалтыратып 54 89 21 безнең телефоныбыз. Инде ниһаять, мөхтәрәм кунаклар, сезгә күчик. Билгеле булганча, бүген бик күтәренке кәеф булыр өчен идеаль форсат. Ни өчен дигәндә, кар ява, яңгыр ява, шуңа күрә, егетләр, әйдәгез әле сездән берәр мәзәк тыңлап карыйк әле. Илгиз башла. Ай, мәзәк булганда һәрвакыт мин генә бора инде. Әй, Рөстәм. Теге, шулай без бит инде туйларда, никахларда да катнашабыз бит инде алып баручы булып. Шунда бер мулла бик мәгънәле, кызык мәзәк сөйләгән иде инде. Әйе. Ир белән хатын өйләнешкән инде, хайран җыллар бергә яшиләр икән. Хәзер инде хатын иренә әйтә икән: "Менә ди, сөеклем, без кыз белән җегет булып йөргән чакта син миңа бүләкләр бүләк итә идең. Ну, конфет, чәчәк, мороженое. Ә хәзер өйләнгәч бер нәрсә бүләк итмисең. Ник алай?" дигәч, ире кая барганны аңлап алгач, Эй, хатын, син кайчан балыкчының балык тотканнан соң приманка ашатканын күргәнең бар дип әйткән ди. Чынлыкта теге өйләнгәнче бит инде ул нитәсең, ухаживать итәсең дигәндәй. Аннан соң бит инде сирәгәя булса да ничектер. Вакыт җитмиме? Яхшы. Һәм дә инде менә кәеф дигәннән, менә әгәр дә мәгәр кәеф төшенке икән, галимнәр фикеренчә, елмаеп торган кешегә карарга кирәк. Менә кайвакыт мин андый кешегә карыйм һәм мине ныграк та ачу килә, мәсәлән. Һәм шуңа күрә менә сез бит инде юмор осталары һәм сезгә һәрвакыт шундый позитивта булырга кирәк. Һәм шуның өчен гә менә һәрвакыт кәеф күтәренке булсын өчен сезнең махсус рецептыгыз бармы аның өчен? Минемчә, күңел һәм һәрвакыт яхшы кәефтә булсын өчен, беренчедән, иртән торгач, бисмилла дип, теге эшеңне башлаганчы, үзеңне канәгать булырга кирәк. Булганына шөкер дип һәм яхшы настрой белән башларга кирәк көнне. Һәм теге вак ниләргә, теге проблемаларга күзне йомарга тырышырга. Һәм шуннан китә ул үзе-үзеннән. Син яхшы кәеф, елмаю бүләк итсәң, просто проходящий бер күршегәме, нигәме, сиңа ул әйләнеп кайта. Шуңардадыр дип. Көзгегә карап, эхе-хей, күңелрәк дип әйтергә. Эй, киттек. Рөстәм бик җитди башлаган иде, шуңа күрә игезәктер булып, бераз юморга таба борды. Йо, йо, үзеңне бит ул бетерә башласаң, теге, мин теге операцияләр ясаткан вакытта да теге күңелне төшермәдем. Һәр вакытта да күтәренке күңел булсаң, син бит мин чирлим, мин нитәм дип башласаң, борчыла башлыйсың. Үзеңне үзең бетерәсең. Ә һәр вакытта да күңелне күтәреп яшәргә кирәк. Яхшы. Җавабыгыз өчен рәхмәт. Һәм егетләр, кызлар, менә бу аңлашыла. Менә бу бик җитди сорау. Тик шулай да көн кадагында иң җитди соравыбыз бар. Ул да булса, сез әллә рассадалар алдыгызмы? Сез әлегә рассадалар алдыгызмы? Рассадаларга килгәндә мин февраль азагында ук төрткән идем инде. Аллага шөкер, шытканнар. Менә искә төшкән саен су сибеп торам. Рөстәм, безнең Әнфис әйтте, Зазуля кыяры бик әйбәт диде. Менә шуны колагын эзлибез әле. Зазуля? Зазуля. Ул аны идәнгә генә чәчә. Сәхнәдән дә әйтә алган. Димәк, Илгиз аңлашыла, син, димәк, кыярга мөкиббән? Я, мин җиләк буенча, аңлыйсызмы? Ә, җиләк буенча. Мин Казанга гастрольләр була безнең теге апрельдә. Шунда без безнең дустыбыз бар. Шуның белән Lexus машинасына рассада төяп, теге җиләк рассадасын инде алып кайтабыз. Махсус. Махсус. Ул болай әйтә әле фотосурәтләре махсус теге ожидание реальность дип, мәсәлән. Үтеп бара Lexus, кеше уйлыйдыр инде анда утырадыр, һәрбер бармагында алтын балдаклар кигән кеше дип инде. Аның багажнигында теге. Асылда багажнигында бер рассадалар. Аңлашылды, димәк, син, Илгиз, җиләк яклы. Җиләк. Рөстәм, син төрттем дигән идең. Мин күбрәк агач яратам. Мин бит теге урманчылыкка укыган идем, шуңа теге төрле агачлар, төрле Алдама, син гөмбәләр яратасың. Ну, гөмбә дә яратам. Теге гөмбәдән кем отказывается инде? Мин умартачы әле. Тагын җәйгелеккә. Әйе, игътибар итсәгез, мөхтәрәм көндәшләр, безнең Instagram челтәрендә Илгизнең ягына Instagram барлыкка килә башлады үзенең рәсми челтәре һәм анда сез кереп карый аласыз. Лайфхаклар. Лайфхаклар һәм башкалар һәм башкалар. Әле теге җәйгә таба мондый шешләр белән чыгачакмын, Алла бирсә. Әле бер көнне генә кәрәзле бал алып килде. Шуңа кәрәзле бал кирәк булса. Ярар. Эндәшегез бит. Рөстәм, гел сөйләшеп утырма, Лилиягә дә сүз бирик әле теге. Ярар, ярар. Лилия, сезне бераз сөйләштереп алыйк. Сез менә Казанда, сез әле менә тавыклар алдыгызмы? Йомырка салырга әле. Яңа яшь яшь несушкалар алдыгызмы әле? Әле алмадым, менә гастроль беткәч бер ел алырбыз. Берәр нәрсә эшләргә кирәк бит инде гастрольләр Безнең берәү беткәч. әйтмешли, сарыларын алары бик әйбәт ди. Юк. Пестрый кирәк, пестрый. Серый, серый кирәк, серый. Күкәй сала торган. Безнең Гөлгенә апабыз инде ул тавыклар буенча Шуңа күрә бер бер хәл булса, Гөлгенә апага мөрәҗәгать итә аласыз, шулай бит? Әйе. однозначно. Мин дә Гөлгенә апа белән барырбыз. мин, мин тоже тавык яратам. Ну, особенно ботын ашарга яратам. Һәм дә инде билгеле бер фәлсәфәче әйтмешли, тормыш, сәхнә ул үзе бер тормыш. Һәм сез сәхнәдә һәрвакыт булырга тиеш позитив, оптимист һәм башкалар һәм башкалар. Һәм сез менә сәхнәдә булган кеше образ һәм чынбарлыкта булган кеше аерыла бер-берсеннән. Әлбәттә, әлбәттә, сәхнәдә бит инде син теге үзеңнең чирләреңне, үзең кимчелекләреңне бит инде бик күрсәтергә тиеш түгелсең. Аерыла, аерыла. Мөмкинме? Мөмкин, мөмкин. Әйе, мөмкин. Мин монда Алабугада агарту училищесына инде хәзер училище культуры мен да укыдым бит инде. Безнең укытучы әйтә, сез сәхнәгә чыкканчы менә бу сәхнә артында бөтен тормышыгызның мәшәкатьләрен калдырып чыгып китәргә тиеш дип өйрәтте. Һәм инде бик рәхмәтле аның сүзләрен тыңладык. Чынлыкта да син сәхнә, сине тамашачы карар килде. Ул синең проблемаңны карар килмәде бит. Син уйнарга тиеш. Тем более безнең юмор белән бәйле бит инде. Көлдергә тиешбез. Хи-хи, ха-ха. Димәк, ике төрле кеше шулай бит килеп чыга. Әйе. Һәм дә инде менә егетләрдән аңлашыла ки, Рөстәм, Илгиз, сез безнең тамашачыларга аеруча таныш шәхесләр. Һәм Лилия сезгә килгәндә, сез бит инде билгеле ки яшь җырчы әлеге төркемдә. Һәм сез кайчаннан бирле әлеге театрга килеп эләктегез? Мунча таш театрына мин 20 елның сентябрендә килдем. Һәм менә алай бирсә бер ел була инде. Быел сентябрьдә. Һәм дә инде иҗат җимешләрегез бармы сезнең? Һәм менә мин беләм инде, алга таба бераз спойлер ясап, сезнең ике иҗат җимешегез бар. Һәм Икәү генә түгел, алар минем инде 5. Безгә барып җиткән турында сүз бара. Барлык площадкаларга кереп бетмәгәндер ул. Әйе, димәк, һәрхәлдә күңелгә ике җырыгыз килеп эләкте. Һәм дә инде менә бераз паузага бүленеп алыр нисбәтеннән бер җырыгызны тәкъдим итәргә булдык тамашачыларга. Һәм шәхсән минем өчен кызыклы менә җырның килеп чыгыш тарихы һәм шул нисбәтле сезнең яратырмын җыры, менә ул җыр каян килеп чыкты һәм ни рәвешле туды ул, шул турыда сөйләп китегез әле. Сөйгәнемә җыры ул безнең инде 2016 елда без аны эшли башлаган идек. Әле ул вакытта мин үз җырларым турында уйлый гына башлаган вакыт. Һәм ул вакытта ничектер Гөлфия апаның сүзләре, ничек дип әйтим инде, Хуш килдеме? Ну, хуш килде, әйе, ошады инде. Күңелгә май булып ятты дияргә кирәк аны ул вакытта. Шулай дип әйтсәң дә була, әйе, күңелгә май булып ятты. Һәм инде менә шулай Дамир абый аннан соң минем белән чыкты инде челтәргә, һәм ул миңа шул җырга көй язып бирергә булды. Һәм менә шулай тиз генә ул җыр килеп чыкты да, без аны тиз генә яздырып алдык һәм контактка инде куйдык. Менә шулай итеп чыкты, шул елдан бирле мин ул җырны инде җырлыйм. Сөйгәнемә дип. Сөйгәнемә. Яхшы. Ул яратырмын дип сорады. Менә шулай әйтәсең. Мин сезне Яхшы, булыр әлегә сөйгәнемә, тик мөхтәрәм күңелдәшләр, менә безнең кунакларыбыз актив дип кенә әйтергә өлгерә идем. Нигә шалтыратмыйсыз дип сорамакчы идем. Безгә шалтыратучы бар. Димәк, безнең бүләккә дәва кылучы бар булса кирәк. Хәерле көн, исәнмесез? Алло. Алло, исәнмесез? Алло, сез туры эфирда. Эндәшегез инде. Алло. Юк, ни кызганыч, әлегә эндәшергә ашыкмыйлар булса кирәк. Шуңа күрә, дуслар, әгәр дә мәгәр сезнең безнең артистларыбызга, җырчыбызга сорауларыгыз бар икән, рәхим итеп шалтырата күрегез. Ни өчен дигәндә, безнең иң кызыклы сорау бирүче бүләк каралган. Ә безнең телефон номерыбыз 54 89 21, Яр Чаллы коды 88 552. Һәм дә инде анонс ясаганча сүзне бирик әле безнең яшь җырчыбыз Лия Шакированы башкаруында Сөйгәнемә исемле хезмәт җимешенә. Бераз тәнәфес. Күңел радиосы. Исәнмесез. Хәерле көннәр булсын. Теге җырың ни дип әйтерсең? Соравыгыз бармы әллә безнең Менә Мунчала килеп артистларга? килебрәк, ну, ясалып бетте. Ярар. Мактый. Кемне? Синеме? Ничек мактамыйсың инде? Бигрәк ул буй, ул сакал. Ханым, әлеге теләкләрен турысына җиткерәсегез киләме? Яхшы, алайса, холкыгызны куймагыз, яме? Өч минуттан кайтабыз. Я? Я. Акча юк диде. Юк, числама. Шул, монысы булды бер, Стефан белән сөйләштек. Иҗат турында сөйләшәбезме, юкмы ары бире? Бераз биреп куйсаң, Ярар. Нәрсә сөйләшәбез? Кайсы роль күбрәк ошый, кайсы роль күбрәк килешә һәм образлар ничек туа? Ярар, бик әйбәт. Юк, анда ишетмим. Менә әлеге ни белән язырга кирәк, әзрәк переделать. Исәнмесез. Скажи, какой ты кондитер? Тегене. Мин соңгы елларда бераз әзрәк ни Ай, ай, ай. җырларга җыр, җырларны бозу буенча ни башлаган идем. Шәп. Аннан соңрак вакыт калса, вдруг Әйдә. тема бетсә, Әйе. шуңа әзрәк керербез. Пока, пока рәхәтләнеп сөйләшик әле. Яхшы, яхшы, әйдә, әйдә. Там трубка. Әйдә, әйдә, яхшы. Без күп ничә Мөрәҗәгать итмисез? Күп җыр боздык инде. Сәгать ахырына кадәр инде. Файдалы. Исәнмесез, хәерле көннәр барыгызга да. Кадәр булган мөмкин. Юк, без Сәлам. Безнең вакытта. Булмаса? Кагыйдә буларак бу сәгать сәгать өчкә кадәр. Ул вакыт була. Әллә абитка берәрсе заказать итте. Нигә? Ашсың килә. Син һаман ашсың бит. Берәр өч почмак әйбәт булыр иде. Сез аны тегедә төшерә, теге яктан да. Бар, сезне яшерен камера төшерә. Хәерле көннәр, Күңел радиосында. Ничәсе карый? 50. 60. Син алар сәфәр итәсең инде, яме? Итәсеңме? Рената ясар әле, ие? Синдән ничә төшерә? Көлә-көлә Яла, кызарып китте. яла. Әйе. Энергетик Бераз да ялгыш кына чалдымы. Инде ишетелә. Наверное. Башка 100. Киттек. Егетләр, кызлар, 10 секунд. Карале. Мөхтәрәм көндәшләр, безнең түребездә кунак түгел, ә бәлкем кунаклар бар. Күплек сан әйтәм, ни өчен дигәндә, алар безнең төгәл 3 штук. Ул да булса, Мунча ташы юмор һәм сатира театр артистлары Рөстәм Хасанов, Йо! Илгиз Гилфанов Монда. һәм талантлы җырчыбыз Лилия Шакирова. Сәлам. Һәм дә инде мөхтәрәм көндәшләр, әйткәнемчә, безнең шалтырату мөмкинлеге бар, шуңа күрә рәхим итеп әлеге форсаттан файдалана аласыз һәм әлеге форсаттан файдаланган безнең көндәшебез бар, аңа сүзне бирик әле. Алло, исәнмесез? Исәнмесез. Рәхмәт, Рәхмәт. рәхмәт теләкләрегез өчен. Кем ханым? Лира ханым, рәхмәт. Ничек дисез? Лалира ханым. Рәхмәт зур итеп. Рәхмәт зур теләкләрегез өчен. Әлегез. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт зур. Теләкләрегез өчен. Рәхмәт, рәхмәт. Һәм дә инде менә уен дигәннән, мөхтәрәм кунаклар, сез бит инде иҗат кешеләре, һәм дә инде шул нисбәттән менә Илгиз, Рөстәм, сезнең бихисап рольләрегез бар. Ул боксер дисеңме, шахматист, табиб, табибә, секретарша һәм Без, башка. без хәтта Рөстәм белән ирле хатынны да уйнадык. Ирле Ике подружка булып та уйнадык. Ул минем җизни дә булды. Син минем улымда булды. Булдымыни? Ә, булды бит, әй, син минем әни булып уйнадың бит. Кыскасы, бихисап рольләр һәм дә инде менә әлеге рольләр гаммасында сезгә иң ошаган рольләр кайсы? Менә сезгә иң килешкәне кайсы? Тик берүк менә ВКонтактедагы статуслар бар бит әле. Менә миңа бәхетле булу килешә исемле ише җавапларны кабул итмибез. Нинди? Була бит әле кайбер хатын-кызлар яза бит әле статусларда. Минем йөземә бәхетле булу килешә дип. Әлә-лә-лә. Безнең безнең театрда нине, Равил абый Шәрәфиевның сүзе килешә. Әйт әле син аны гел әйтәсең ниде. Эй, ямьсезлек үзе матур ул сәхнәдә. Менә менә. Бездә бит серьезно чыксаң без аңламыйлар уже. Теге образда безнең рәхәтрәк эшләү, образ белән инде. Әйе. Без менә быел Рөстәм белән уйныйбыз, Мәндүмә белән Мәүсәнә, теге күңел райсына да куйдык бит инде. Әйе, әйе, әйе. Сториска ул образлар ничектер ки без аңа озак әзерләндек теге. Нык күзәтеп йөрдек. Күзәтеп йөрдек ул образларны ниләрдән, кешеләрдән карап без генә үзебезгә әле бүгенге көндә дә теге тамашачыга сюрприз ясыйсыбыз килә концерт вакытында. Әлбәттә. Бер үзенчәлекле үзенчәлекле әйбер эшләргә план бар. Концерт башланганчы тамашачылар янында дип әйтүем инде. Әйе. Бүген һәм иртәгә. Һәм инде шул видеоларны ясап, үзебезнең мунча ташында или әйткәнчә минем Инстаграмдагы страничка була бит инде, дөрес. Страничкада күреп булачак. Яки инде концертка килсәгез, бүген менә энергетикта була. Бүген ул әйберне Рөстәм белән эшлибез, иртәгә Сара Садыйкова да минем белән эшлибез. Шундый бер теге ачып бетермим нәрсә икәнен. Но кызык булачак. Кызык булыр дип өметләнеп калабыз инде теге. Уйлавынча. Может. Интрига һәрвакыт булырга тиеш. Һәм дә мөхтәрәм күрүчеләр, интрига дигәннән без бит инде уйнатабыз Инстаграмда хәзерге вакытта. Сез безнең кунаклар алып килгәнегез безгә күчтәнәчләр шулай бит. Һәм дә инде менә дисктан гайре безнең бар тагын кызыллы, аклы тартма. Һәм әлеге тартмада нәрсә икәнен кем белә? Кем безнең Инстаграмга кереп, әлеге пост астында комментарий калдыра, дөрес җавап белән әлеге бүләк шуныкы булачак. Шуңа күрә, дуслар, катнашырга берүк оныта күрмәгез. Безнең чираттагы шалтыратучыбыз пәйда булды. Аңа сүзне бирик әле. Хәерле көн. Исәнмесез? Исәнмесез. Апа, исемегез кем була сезнең? Әлфия апа, рәхмәт. Соравыгыз өчен. Рөстәм, ничек, әйе, ничек җавап бирерсез икән? Дөресен әйтимме? Виш. Кан тартмаса да җан тарта дигән. Мин кашу дип әйтеп булмый. Мин инде Уфа янында күптән гаилә белән башлаган идек йорт төзергә. Ниһаять, ничә ел үтеп, шул йортны бетереп күчендек. Чөнки малаебызның беренче сыйныфка керәсе, мәктәпкә керәсе бар иде. Без шуңа Түбән Камадан күчендек Уфага. Бөтен якын туганнарым, әти-әниләр барысы да шунда, Башкириядә, якындарак. Без гастрольдә булганда семьяма терәк, таянырдай теге гаилә, аралашырга туганнар булсын дип, шундыйрак фикердә, шундыйрак ни белән күчендек инде, ният белән. Ә минем эшем барыбер Татарстан белән. Татарстан белән кендекләрем бәйләнгән минем дигән. Әйе, без барыбер өйдә тормыйбыз. Без Түбән Камада яшәдек, ни Уфада яшәдек. Без гел юлда да юлда. Менә гаиләләребезгә сабырлык бирсен һәм сәламәтлек. Тегендә яшәсәк тә өйдә тормыйбыз, монда яшәсәк тә өйдә тормыйбыз инде. Әйе. Әле менә икенче сорау ниндирәк әле? Әлфия ханым? Ник Татарстан Казанга Татарстанда ал диделәр. Юк, инде бу сорауны уйлап кына әйттем. Бәлкем сорау түгел, монысы инде теләк булгандыр булса кирәк. Әлфия ханым безнең өзелгән ни кызганыч һәм дә инде дуслар, безнең әле дә сез сорау бирә аласыз. Шуңа күрә рәхим итегез, телефон линиябез ачылды. 54 89 21 Яр Чаллы коды 88552. Һәм иҗат дигәннән, сез һәрвакыт иҗат итәсез. Һәм алга таба да әйткәнегезчә планнарыгыз бар. Тик менә һәрберегезнең дә үзенең планнары бардыр. Тик безнең шалтыратучыбызның да планы бар. Аның планын башта белик әле. Ул үзгә планын җиткерәсе килмәде. Нигә телефон өзелде. Дуслар, шалтыратыгыз 54 89 21 безнең телефоныбыз. Һәм һәрбер кеше үзе хыял белән янып йөри дип әйтсәм, минем фикеремне әле дә җиткерәсе килми ди чираттагы шалтыратучыбыз. Алло. Алло. Сез туры эфир линиясендә исәнмесез? Ку-ку. Ку-ку. Юк, ни кызганыч, әлегә безнең элемтәдә элемтә өзелде, ни кызганыч. Сез һәрберегез үзегезнең планнарыгыз белән янып йөрисез. Һәм дә инде киләчәккә таба, алга таба нинди планнарыгыз бар? Нинди план белән янып йөрисез? Алга таба, Алла бирса, үз өстебездә эшләргә инде. Бигрәк тә безгә теге кинәт шундый шатлыклы яңалык булды. Безгә үткән елны яз көне Илгиз белән икебезгә дә Татарстанның атказанган исеме бирелде. Монысы бик шатлыклы вакыйга булды барыбызга да, коллективыбызга да. Бик зур рәхмәтлебез беренче очракта шушы үрләргә мендергәнегез өчен, хөрмәтле тамашачыларыбызга һәм безнең тугры коллективыбызга. Планнар дип инде менә без инде теге тагын видеолар, кыска видеолар төшерә башладык бит инде. Менә шул инде хәзер алга таба тагын да яңаракларны эшләргә. Теге сәхнәдә генә түгел, былай да инде менә хәзер табигать матурлана бит инде, уянып килә. Бәлкем инде җәй көне дә матур әйберләр төшерергә. Әйе, аннары үткән ел барыбызга да сынаулы ел булды бит инде. Ул теге карантин вакытында төрле эшләргә дә тотынып карадык. Без менә әкрен генә реклама сферасында әзрәк осваивать итә башладык. Чөнки безнең өчен үрнәк ул чит ил һәм урыс эстрадасы. Кайсысын алма, барысы рекламада. Я банк рекламирует, я нәрсә. Шундай әйбергә тотынып карадык. Бик интересный, кызык нәрсә икән аның сам процесс үзенең теге катнашуың үзенчәлекле кызык үзебезгә. Һәм Лилия, сезнең планнарыгыз? Менә сез җырлыйсыз әйбәт. Менә җырлыйсыз дигәндә, менә кайвакыт була бит ул, менә юмор кешесе ул юмор кешесе. Ул һәрвакыт көлергә тиеш, позитивта булырга тиеш һәм әйе, һәм процесс барганда алар бит инде бик күп шаяру чыгара мөмкин, мәсәлән, үзенә үзе. Һәм кайвакыт менә мәсәлән, синең кәефең булмаганда килә мәсәлән Рөстәм һәм сиңа берәнди мәзәк әйтә башлый. Менә менә шуларак иттереп мәсәлән, ул сине беренче ярсытамы менә? Андый хәлләр булгалыймы? Юк, Рөстәм минем гомумән настроениемне күтәрә генә ул. Ә Илгиз? Монысы сорау. Мин бит коллективта этлек эшләүче. Самый теге. Гел андый уй аның. Менә лишь бы берәрсе нитеп нитергә. Мин мин бит хәзер аңламыйлар теге. Мин серьезно сөйләшәмме ул коллективта, серьезно түгелме или юмор белән сөйләшәмме уже. Сорыйлар хәзер. Теге син серьезно әйттең моны или юкмы дип. Бәләкәй чактан шулай хыйланган ул. Юк, дөресен генә әйткәндә, безнең коллективта чынлап та бик озак настроениесез йөреп булмый, чөнки үзегез аңлыйсыз инде ул юмор өлкәсендә кем дә булса барыбер килеп бер кызык сүз әйтеп китә. 5 минутка бер тапкыр булса да. Димәк, сезгә күңелсез түгел инде. Әйе. Эй, күңелле килеп кара. Күңел радиосы бездә дә бик күңелле. Әйе, әйе. Һәм дә инде җырлар дигәннән менә Лилия сезнең чираттагы җырыбызны әйтәсе килә безнең хөрмәтле күңелдәшләргә. Ул да булса Яратырмын исемле хезмәт җимеше булыр. Шуннан соң бераз гына бүленеп алырбыз, ә инде шуннан соң без алга таба диалогыбызны дәвам итәбез. Менә моннан соң сорасаң була инде. Самый ни бу? Чыгып кына китсәң буламы? Әйе, әйе. Откашляться. Әйе, әйе, әйе. Алайса. Чупылнигым алып килдем. Нәрсә сорарга була дисең? Шовник Жа, менә бу әле килгәндә генә килде бу. Генә пошел Ну, бу- Специально чәй. Ә, яңа җыр бит. Менә, менә әле монда Чаллыга килгәндә генә килде бу җыр. Без алдык та сразу монда. Ага, яхшы, яхшы. Алайса шул менә җырны сөйләшербез дә, моннан соң реклама була әле. Һәм аннан соң Рөстәм әйтәбез, җыр бозабыз дип. Бер-ике җырны. Нәрсә эләгә шул? Әйе, бозып төшәтегез дә инде. Һәм шуннан соң төгәлләрбез әкренләп. Какие говоришь? Вот эти два? Вот Там второй, что-то стрекотало, да? Второй скрипит. Второй Да, скрипит. вот что ты Привет, сделал? привет. Что сделал? Я просто- Сейчас потому что пропало. Он Скрип. появляется и исчезает. А, Ё, появляется, нет, исчезает, да? когда разговаривают Ильгиз и Лилия, я убираю. Просто микрофон выключаю. А, Шо я там меня а это в какой момент появляется этот скрип? сразу килеп чыга башлады. Как только говорить Менә начинает. эфирны башладык та. По-моему, сезнең микрофонда ул, да? Юк, юк, менә монда ул. А, на этом микрофоне? На втором. Я выключаю второй, все нормально, все проходит. Рустам, да, да? Әйе, шуңа күрә Рөстәм дәшмәгәндә мин микрофон сүндереп А торып когда Рустам говорит, тоже вроде же у него нормально. Рөстәм перекрикивает просто. Мы вот сейчас послушаешь, поэтому я Әйе, его нитә позвала. ул әзрәк. Сез? Сезнең микрофон что-то әллә нәрсә. Аның Беспокоиться начал. Тамак авырта, шуңа бит. Э, шулай. Башкортларга шулай кыштыр-кыштыр итә башлый. Менә Марат Шайбаков килгәч тә шулай булгандыр әле. Аңа надо попшикать Әйбәт. антивирус Потом какой-нибудь. Синең кызыла. Рамилнеке куйрады азакка таба. Тагын өзеләзме әле или юкмы бит? Дуэтларыммы? Юк, дуэт түгел, Рамилнең җырлы бар була бит. Хәзер. А, Асхадуллинныкы бар. Хәзер, хәзер. Дуэтыгыз юк та. Блин, дуэт юк шул безнең. Так, Надо. Рамилнең Надо записать. яңарак җырын куйыкмы, Илгиз? Кайсы җырын Әйе, куйык? яңарак кына. Яңарак җыр дип. Әйтергә кирәк аны. Безнең соңгы яңа җыр Яңарак сәхнә түгел. уен. Ә? Сәхнә уен җыры бар. Мин ишеткән җырым. Кем? Кайчан кайда ул? Ни җыр ул? Сәхнә уен дигән җыр? Сцена. Может, миңа син генә кирәк, а? Лучше шуны. Миңа шин генә кирәк. Шин? Миңа син Миңа генә син кирәк. генә кирәк. Ә, ә, аһа. Мин Камил абый җыр җибәрергә әйтә, нигә радиога. Новый дуэт не язда җибәрергә кирәк. Вообще, атачак. Конечно. Вообще шәп җыр бит. Әйбәт булачак. Юк, менә Рамил белән дуэтны җырлыйбыз бит. Рамиль, как видишь, знаешь, ведь раскачивать надо. Вот аны надо Әйдә раскачать яздырыйк, и әйдә яздырырга яздырыйк, кирәк әйдә тә яздырыйк, радиога. әйдә яздырыйк. Камил абыйның башка тана җыр җибәрергә дип радиога. Ну, И надо нам записать ул стрелять. Я думаю. ну, тегесен уннан соң. Надо тоже. Уны ши башкалар диде. Әйе. Аны ул репертуарга тыгырга шул. Просто. Аны җибәреп булмый бит инде ул. Түребездә кунак бар. Да, наконец-то. Тыңла, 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 тыңла. Алмаз, вокаллар әйбәт тора. Әйе. Ярар. Бик шәп. Мин җыр эзли йөрим әле, таптым мине, Рамилне. Миңа син генә кирәк. Шуны да төгәллибез. Хәзер җыр булачакбыз. Җыр бозабыз? Илгиз, кайсызлар монда бит ужас күп. Әлегә карый тор. Башта менә Лилия син җырыңны нитербез? Менә бу бабам төшкән җыр бит инде. Шуны бераз гына әйтеп алырбыз да һәм җырны урап китеп, Ялгыш кына. әйе, ялгыш кына бозып алырбыз бер ике. Моңа дигән менә салга килгәндә генә килеп төште дигән, хәзер шул вакытта интектек дигән җырны көйләгән. Менә шуны. Илгиз. Я өлгермим. Бәдрәф турында кирәкмәсен. Юк, ансын кирәк. Юк, әлегә реклама бар, әлегә нитмәгез. 2 минут бар әле. Илгиз, короче, не. Мөнир Рахмаевныкы нитсәк ярыймы? Теге әйтерсең лә миңа карап, ла-ла-ла-ла. Потом не Рифат Зарипов диета турында, Рифатның. Әйе. Алсак була. Күбәләк кирәкмидер? Юк. Кирәкми лучше. Фирдүс турында кирәкмиме? Нәрсә? Фирдүс була бу дөньяда Тямаев кына. Әйе, әйе, ансы әйбәт. Гөлназның җыры. Шәт-шәт турында. Күңелдә реклама. Элвин Грейныкы. Әйе, Ришат Рахматуллин. Әйе, Еще Элвин Грейның еще сайлаулар турында бер җыры бар. Сайлау кирәк. Вега 93. Татарстанның халык артисты Виталий Галкаманың иҗатташ дуслары 60 яшьтә тулып китте исемле концерт. Моны Гөлназның гына җырлы. Концертның махсус кунаклары. Ак носки турында язганмы? Бер кайчан кимәсен ак носки, бик кыска, эй кыска гомере. Юк, бу кирәк инде. Бөтен җырларына тиңләшеп бара менә. 75. Әйе. Син сборник целый. Зацепила. Әйе. Казанда 93-тә 1, Яр Чаллыда Күкәй, күкәй турында шигырь кирәкми. тыңлый аласың. Тәртип Ә, не? Куяннар турында. Тәртип нокта татар сайты. Куяннар әйбәт. Смартфоннардагы Син соң монда сольный концерт Юк, нәрсә бар бит тупладым да алып килдем. Тәртипле халык Әйтәм бит сборник целый менә. тәртипсез була алмый. 6 плюс. Мәктәп тормышы, иҗат, мода, Гел елмаеп торсын. Ачмый пока. Дәшмә. Все булды. Алайса Лилия син Син генә җырыңны әйтә башта аласың. әйтәбез. Аннан соң менә монда Инстаграмда килгән хатлар бар әле, шуларны укып китермен дә тиз генә. Анда сораулар бар, бер ике кыска гына. Реклама бүлеге телефоны 56 Моны без төпләп җавап бирергә яратабыз. 8 5 5 2. Күңел радиосы. Йөрәктән йөрәккә күпер салучы. Мамадыш 103.9 FM. Түребездә кунак бар. Хөрмәтле радиотыңлаучыларыбыз, без кунакларыбыз белән әңгәмәне дәвам итәбез һәм безнең студиябезнең түрендә кунаклар. Ул да булса Мунча ташы юмор һәм сатира театры артистлары Илгиз Гильфанов, Рөстәм Хәсәнов һәм яшь талантлы җырчы Лилия Шакирова. Безнең шалтыратучыбыз бар. Башта шуның белән әңгәмә корып алыйк инде, шуннан соң карарбыз башкасын. Хәерле кич, хәерле көн. Исәнмесез? Исәнмесез? Соравыгыз? Исем, исемегез кем була сезнең? Кем ханым? Рәхмәт җавабыгыз өчен. Җавап бирегез. Мунча ташы ул чыннан да бик борынгы исем һәм ул минем минем фикеремчә, шәхсән минем фикеремчә һәрвакыт үзенең актуальлеген югалтмый. Тик шулай да, мәгәр кайдадыр параллель галәмдә булган булсак, аның исеме нинди булыр иде сезнең фикерегезчә? Алла, миңа кинәт Мин, мин теге, без үзебез дә теге мунча ташы дип үскән кешеләр булгач теге, аның бер иң беренче исем мунча ләүкәсе дип башланган бит инде былай да. Аннан соң мунча ташына әйләнгән. Мин андый нәрсә әйтсәгез дә менә Мин андый фикер Әллә нинди фикерләр килә миңа, но мондый ук фикерләр килгәне юк әле. Аннары театрның тарихы байтак зур бит инде, 41 ел, 41 ел бу тарих. Шуңа күрә исемен алыштырырга кирәктер дип, урынлы дип санамыйм. Теге үз фикерем. Бер мәктәптә укыганда бер җегеткә кушамат белән эндәштек тә инде. Шул укытучы әйтә инде, сез аның үзен хөрмәт итмәсәгез дә, аңа исем кушкан мулланы хөрмәт итегез дип әйтте. Шуның өчен теге аны уйлап тапкан кешегә рәхмәт инде. Әйе. Ул гади һәм халык күңеленә кереп калган исем. Әйе, шулай дип уйлыйм. Сез безне чынлыкта да бик теге Ошарашили. Әйе. Мондый сорау көтмәгән идек, чынлыкта да. Илгиз, син менә исемеңне алыштырыр идеңме? Юк. Мин дә Рөстәм дигән кешеләрне беләм. Барысы да бик акыллы, бик чибәр, бик әйбәт кешеләр. Җүләр үзен мактады инде, шул инде. Яхшы, рәхмәт җавабыгыз өчен. Һәм дә инде, мөхтәрәм күрәләчләр, без Instagram челтәренә карыйк әле. Анда ни өчен дигәндә берничә безнең сораулар да бар икән. Мәсәлән, Резидә ханым юллаган Рөстәмнең йокысы киләме әллә дигән. Алай бик йокы килми, но кичә генә гастрольдән кайтып төштек төнлә. Бераз теге бер-ике көн ял булса, йокының кирәген бирә. Рөстәм бит ул теге татар вакыты белән йокларга ярата, башкорт вакыты белән йокыдан тора. Шулайрак шул. 2 сәгать разница. Эчемдә биологический башкорт вакыты эшли. Яхшы, рәхмәт җавабыгыз өчен. Һәм чираттагы сорауларны барласак, Илгиз сәлам, бергә укыган идек, Алабугадан, Абдулдан дигән Руслан. Руслан, сәлам. Ахунов. Ну, Ахунов дип. Ну, фамилиясын үзгәртмәгәндер бит. Юк, Абдуллин. Руслан кияве дип әйтү. Руслан Абдул 716 дип имзаланган, мәсәлән. Сәлам, Руслан. Шулай ук сезгә Аксубай якларыннан күп күп сәламнәр юллаганнар һәм шулай ук Айгөл исемле тыңлаучыбыз Лилия бик чибәрсез күз тимәсен дигән. Зур рәхмәт. Һәм шулай ук исәнмесез, уңышлар сезгә. Яшьләр бик шәп, Лилия инстаграмына языласы килә. Һәм Лилия миңа язылмас микән? Бигрәк мөлаем, бәхетле булыгыз дип, беләсезме кем юллаган? Гөлфия Кузнецова. Әллә-лә-лә-лә-лә-лә. Язылырмын. Тартмада менә вариантлар бирүче бар, без әлегә аны әйтмәячәкбез. Тартма нәрсә булган? Әйтмибез, әйтмибез, әйтмибез пока. Тик шулай да, менә тартмада, мәсәлән, нәрсә дигәннәр монда? Тартмада чакыру билеты диелгән. Чакыру билетымы тартмада? Юк шул, юк. Тыңла әле, шахматист, син ничек мунча ташына килеп чыктың диелгән чираттагы сорау. Хөрмәтле тамашачылар, ул бит инде бер генә интервьюда язылмады. Менә әле күптән түгел Акчарлак газетында чыккан иде бугай. Анда бөтен тарих язылган. Шуңа күрә, дуслар, укыгыз Акчарлак гәҗитен. Күбрәк укыгыз, гел телефон ышкымагыз. Гәзитләр, журналлар, китаплар һәм Күңел радиосын тыңлагыз. Һәм чираттагы менә җавапларны барыгыз. Бу безнең туры эфир линиясендә юлланган сораулар исемлегендә һәм теләкләр исемлегендә. Лилия, сез җырлыйсызмы гынамы? Мәзәкләрдә катнашмыйсызмы дигән. Быел әлегә инде мин җырлыйм гына. Бәлки икенче елларга Алла бирса, мәзәкләргә дә катнашырга уйлар бар, Алла бирса, Алла бирса. Рөстәм нәрсә дип әйтә? Сез белсәгез, безнең коллективта бит теге артистлардан башка менә Рамил безнең ул бит инде компьютер белән теге музыкаль вставкалар, ниләр буенча утыра. Аннары безнең алып баручы, машинада йөртүче абый да бар. Безнең һәр коллективта булган кеше юморист. Рамил кызык әйберләр преподносит итеп теге шулай итеп карагыз әле дип тәкъдимнәре белән чыга. Зөфәр абыйдан да ишетеп була андый әйберләр. Теге барысы да кайный бу эштә. Анда аерып бу кеше моның белән генә заниматься итә дип әйтеп булмый. шөгыльләнә. Әйе. Яхшы егетләр, кызлар, һәм менә соңгы бик кызыклы җавап бармы, тартмада нәрсә бар дигән сорауга. Әйе. Анда алай болай мунча ташы түгелме? Югыраграк шул. Юк. Югыраграк. Яхшы, димәк инде, хөрмәтле кунаклар, безнең вакытыбыз искиткеч чикле һәм дә инде без беләбез, менә була бит инде ул, мәсәлән, менә сезнең төп эшегез һәм була шундый, кем әйтмешли, шундый побочный шундый һөнәр дип әйтәбез. Побочный. Мәсәлән, Илгиз, сезнең ул, ул да булса, Инстаграмда видео төшерү, мәсәлән. Әйе. Монтаж тегесе монысы. Монтаж, Мин шантаж. монтажын да үзем эшлим. Мин әле теге Демонтажын да эшли. Әйе. Әле бит безнең тагын үзебезнең YouTube каналында, Мунча ташының YouTube каналында Көлкөттин дигән тапшыру бара хәзер. Гамил Асхадулла анда ведущий буларак инде и Әйе. яңа проект дип әйтүем инде. Әйе. Шунда эшлибез. Әле анда да видеолар эшләп куябыз без. Менә шундый проектта эшлибез. Теге бер урында гына тормыйбыз. Әйе, һәм менә шул рәвешле миңа миңа мәгълүм, сез җырларны бизәргә яратасыз. Менә популяр җырны алып, аңа үзегезнең фикерегезне бераз өстәп. Ә, бозырга димме? Бозырга без оста инде. Бозыргасы без бизәргәсен түгел, бозыргасын Бизәргә, бизәргә инде ул куштанаклар өчен дә инде. Бизәргә. Үзгәртергә. Гафу итсеннәр җырчылар, гафу итсеннәр җырчылар. Безнең Рөстәм инде, как вакыты була шул. Һәм менә шул форсаттан файдаланып, менә Рөстәм, менә безнең 4 минут вакытыбыз калып килә һәм менә сезнең 2 минутыгыз бар, менә бер-ике җырны шулай иттереп менә бизәп күрсәтергә. Ай Аллам, гафу итегез инде, алдан ук гафу үтенәм. Мәсәлән, Мөнир Рахмаевның бик популяр җыры бар бит инде, Ә мин әле яшь, 30 тулмаган. Мин шул җырны бераз бозган идем, как, как будто бы Мөнир болай җырлый. Әйтерсең лә миңа карап, тик кенә торып була. Мин дә дәртле егетне син, әйдә йөгәнләп кара. Әминә елый, елый үкереп, тубым суга төште, төште суга дип. Чү, Әминә син, бер дә елама, беләсеңме туп батмый елгада. Рәхмәт. Әминә, әйе, Әминә бел, туп батмый елгада, шуңа күрә. Тубың суга төшкән, борчылма. Иртәме соңмы ул бары сиңа килеп эләгәчәк. Тишелгән буламы ул, юешләнгән буламы, иң мөһиме ул сиңа кире әйләнеп кайтачак, шулай бит? Дөрес. Яхшы. Һәм дә инде тагын берәр хезмәт җимешегезне безгә яңгыратсагыз, бик шәп булыр иде. Минем сөяктәш дусларым бар бит инде эстрадада. Ул, мәсәлән, Рифат һәм инде теге Не волновай меня. Менә шушы Рифатның бер җырын бераз Сөяк скрипләре инде. Бозыбрак бер ни язып караган идем. Рифат якобы диета ачкан Малышева сыман. Җыры болайрак. Урамнарга ялгыш кына бер көн чыктым. Бер адымнан җилләр белән очып киттем. Ябык булгач миңа соң нишләргә кирәк? Рифат тоткан диета кемнәргә кирәк? Ябык булсан сиңа тазарырга кирәк. Таза булсан сиңа ябыгырга кирәк. Шөкер диеп үз гәүдәңә хөрмәт кирәк. Бары дөрес диета табарга кирәк. Рифатка диета кирәк инде ул. Кирәк, Дигәндә кирәк. күреп тора бит инде. Тиреләр асылынган. Сизелә. Гел эштә инде. Алла ярдәм бирсен. Дуслар, безнең вакытыбыз искиткеч чикле һәм безнең соңгы шалтыратучыбыз бар, аны тыңлап алыйк та һәм шуннан соң инде эфирны төгәлләрбез. Күңел радиосы, исәнмесез? Исәнмесез. Исәнсез. Әйе, тыңлыйбыз. Исемегез ничек булды? Апа, исемегез кем булды? Сабира әби. Яхшы, рәхмәт соравыгыз өчен. Лилия, сез нишләп һаман эстрада түгел? Сабира әби, хәерле көннәр. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Эстрада дип инде мин әле чыгып кына киләм зур сәхнәгә. Алла бирса, бу планда. Барсы да булыр, Алла бирса, Алла бирса. Әлегә менә мунча ташыннан күтәрелеп китербез, Алла бирса, Алла бирса, дип ышанып калам. Алай димә, син теге мунча ташы белән генә күтәреләм мин дип безне ташлап китергә җыенгансың, килеп Юк чыктым инде. хәзер әйбәтәгә. Юк инде, Сездә генә күренәм дә мин хәзер. Сабира апа, чыннан да Сабира апага бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Җомга көнне шундый поддержка йөзеннән шундый матур җылы сүзләрегез әйткән өчен бик зур рәхмәт. Инде безнең чынлыкта да вакыт чикле. Бүген безнең концертыбыз бит инде энергетикта, иртәгә яңадан Чаллыга киләсе бар. Сара Садыковада концертыбыз. Әле менә шуңа сөендек. Теге өйдә торган юк бит инде. Гамил абыйга рәхмәт әйттек. Чөнки 12-се һәм 13-е үзебезнең Түбән Камада концертларны куйды. Өйдә булабыз хотя бы 2 көн дип. Туган яклар. Яхшы дуслар, чыннан да безнең вакытыбыз искиткеч чикле. Рәхмәт килгәнегез өчен. Безнең туры эфир студиябездә кунакта. Мунча ташы юмор һәм сатира театры артистлары Илгиз Гыйльфанов иде, талантлы җырчы. Лилия Шакирова һәм Рөстәм Хасанов. Рәхмәт зур итеп. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. О, матур булды, и күңелле булды. Бигрәк вакыт тиз уза инде шушында. Бигрәк вакыт тиз уза. Сөйләшеп тә булмый ичмасам бер көндә. Эй, матур рәсемнәр күрсәтермен дигән инде малайны. Не, бүләк, ана теге апа, аны. Мин дә шулай дип уйлыйм. Сабира апага. Әйдәгез, вакыт калмады просто. Инстаграмда хәзер әйтербез, яме кем диде. Ә Сабира апа ул Инстаграмда утырмый. Хәбәр әйтермен, хәбәр әйтермен, хәбәр әйтермен. Бездә паспортларны куймады яме. Юк, теге бүләкне син нәрсә? Тартмамы? Әйе. Пока. Ә, бу бит. Без алдан язсалар алып, Алмаса сезгә калыр. Без алдан әйтеп. Кичкә нитсә ни бирегез сез подсказка хотя бы. Ярар. Ну, Пока-пока. Банк картасы белән башкарыла. Барып йөрисе дә юк. Тиз дә, уңайлы да. 12 яшьтән өлкәнрәк тыңлаучылар өчен. Хәзер яңа карыйбыз, аннан соң саулашырга. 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 Зур рәхмәт, дуслар. Зур рәхмәт. Моны мин апага, юк, мунча ташы дип җавап бирде бит инде.